Исәнмесез яраткан тамашачыларыбыз. Бүген лайыклы хит тапшыруында сезнең белән аның мөхәррире мин Эльвира Шакирова булырмын. Ни өчен дисәгез, җәй табигатькә генә түгел, мәйдан каналына да үзгәрешләр алып килде. Яңа сулыш верде. Лайыклы хит тапшыруында сезне берсеннән-берсе танылган алып баручылар һәм җәйнең кайнар хитлары көтә. Шулай итеп сезне июнь аеның 10 катнашучысы белән танышырга тәкъдим итәм. Ай ахырында хит парадның июнь ае җиңүчесе билгеле булачак. Абсолют җиңүчене ни рәвешле ачыклыйбыз? Көн сайын Мәйдан ТВ сайтына кереп, лайыклы хит бүлегендә күңелегезгә ошаган җыр өчен тавыш бирегез. Иң күп тавыш туплаган җыр лайыклы хит исеменә ия булачак. Хит парадта тәүге тапкыр катнашучы җырчы Рәфис Калимуллин авылына кайтып нәрсә эшләгән дип уйлыйсыз? Юк, бакчада да эшләмәгән, көтү дә көтмәгән, балык кыздырган. Шәһәрдә ятмагыз, авылга кайтыгыз дип тә язган әле. Авылга балык кыздырга түгел, эшләргә кайтабыз шул Рәфис. Yanlarında yeri idem üzüm Terle sebep tapıp yoktan da Esinlikler göremedin şulu mini Alıştırıp koydun yatlarına Dişlerime kilip keresini de Mige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Dişlerime kilip keresini de Mige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Bazerinde nige kirek mina Siyem sine deyip eytüvük Mina da bit ağır boladı başta Kaytar deyip sine kötüvük Dişlerime kilip keresini de Mige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Dişlerime kilip kereme büten Yaralangan canlı yarsıtı Siyutun min söndüredim küpten Bulmayanı kiri kabızı Dişlerime kilip keresini de Mige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Dişlerime kilip keresini de Mige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Dişlerime kilip keresini de Mige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Dişlerime kilip keresini de Mige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin
Дуслар, менә бу Instagramны ачуга име? Беләсезме кемнәр килеп чыга? Рамилә белән Рамил Хәйретдиновлар. Әле Мәскәүдә, әле Казанда. Инде Уфага барып җиткәннәр самолет белән. Карагыз әле, банкеттан банкетка очып кына йөриләр булар. Сәлам Эльвира, ничәләр? Оба, менә мөгъҗиза. Әле генә сезне карыйдырыйм, инде монда килеп чыктың. Син үзең генәме? Кая Рамилә? Бүген үзем генә, чөнки син бүген алып барганы белгәч, үзем генә килергә булдым. Рамилә иде, балалар белән. Сезнең ял иткән бармы ул Рамил? Сез һәр вакыт эшлисез. Аллага шөкер, кешеләр эшләгәндә без ял итәбез, кешеләр ял иткәндә без эшлибез. Менә шулай. Ә сезнең хезмәткә нәрсә керә менә банкетлар алып барасыз бит инде? Без алып та барабыз, җырлыйбыз да. Безнең белән була музыкант, яки баянчы, яки саксофонист. 6-7 сәгатьлек программа, уеннар, җырлар, биюләр барысы да кергән под ключ. Ә программагыз ничә сум тора? Менә хәзер җәй башланды бит инде, сезон дип әйтәләр име, артистлар тамадалар өчен. Төрлечә бәя, урынына карап, нинди бәйрәмгә карап, кеше санына карап, бәя төрлечә. Менә шул инде сез әйтмисез бәяне, беләсе килә бит Рамил. Әйт инде, менә шуннан алып, шуңа хәтле дип. Шуннан алып дип, уртача менә Казанда җәй көнне туйлар 45-50, ә Мәскәүдә инде күбрәк 80-100. О, бар икән әле бәясе. Ә сине эшеңнән ничек җибәрәләр? Менә син бит инде Газпромда эшлисең, әйме? Юбилейлар, туйлар, алар атнаның теләсә кайсы вакытында хәзер килеп чыгарга мөмкин. Мин булай атнага 5 көн эшлим. Дүшәмбедән алып җомга хәтле эшлим. Әгәр дә инде җомга көне кич белән бер мероприятие булса, отгул алырга тырышам, яки сөйләшәм, төрлечә була инде. Җитәкчелек белән, хуҗалар белән әйбәт мөгамәләдә, Аллага шөкер, шуңа күрә минем хәлемә керәләр, миңа ярдәм итәләр. Сине популяр иткән җыр. Кеше әзмәз булса да белә торган, минем төш алтын дигән җыр инде. Минем төш алтын дигән җырны халык әз булса да белә. Әйдә шул җырдан бер генә өлеш, өзек. Бар бу дөньяларда ике бик шәп кеше, аның берсе мин кияү, берсе минем теща. Кияү җаныкаем диеп гелбиеп кенә тора, минем хатыным бары тик ул гына җиңә ала. Хатыныма әни бабайыма хатын, балаларга дәвәни, минем тещам алтын. Хатыныма әни бабайыма хатын, балаларга дәвәни, минем тещам алтын. Бигрәк матур җыр име? Шулай. Бик зур рәхмәт Рамил килгәнең өчен, җавапларың өчен бик кызыклы әңгәмә булды. Син ашадымы? Бик катышады, яңа формат, Мәйдан каналы гел үсештә, гел ниндидер яңалыклар кертә. Менә соңгы 1 ел ярым эчендә дөрестән дә сездә үзгәрешләр сизелә, күренә. Безнең инде шундый бер сүз бар. Мәйдан каналын карагыз, безне күрерсез. Дөрестән дә Мәйдан каналы бу. Шулай. Sihirledi sirli gözleri, Kulağımda işitilə nazlı sözlərin. min bəxtli senin bilen birgə çağında. Ömürlükə bulşu yanında. İkəv durmuş yollarından barası iri. Ömürlükə yarımı bulup balası iri. İkəv durmuş yollarından barası iri. Ömürlükə yarımı bulup balası iri. Senin yanda güngülkeyim məhəbbət sizə. Yürekkeyim, yürekkeyim, sen deyip dibe. Bir kolunu əydə canım, atlı gel birgə.
Гөлназ белән Вәли гаиләсендә дә бәйрәм булган. Башта кызларының, икенче көнне улларының чыгарылыш кичәләрен бәйрәм иткәннәр. Запар. Балалар уйнарга. Эй, Зәйнәп кызым. Эй, Зәйнәп. Көндә бәйрәм, көндә туй булган инде бу. Гөлназ әйтә, әгәр 5 булсалар, бер атнага отпуск аласы булыр иде ди. Әйдәгез, тәвәккәлләгез. Ұшырашты біз дөньяның шешек атқан шағында. Жырлады күк бөтен жиһан. Ұялды күзләр, йөрәкләр ашкынып типтеләр, бергә булыйк диделәр. Бәрәкаллаху ләкума ва бәрәкә алейкума ва җамаа бәйнәкума фи хәйр. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәр кемгә. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәр кемгә. Никах көне Сынаулар куркыныч түгел, нык инану барында, нык инану барында. Аллах сүзеннән чыкмабыз, йөрәк типкән чагында, йөрәк типкән чагында. Бәрәкаллаху ләкума ва бәрәкә алейкума ва җамаа бәйнәкума фи хәйр. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәр кемгә. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәр кемгә. Никах көне Якын дуслар һәм туганнар, теләкләр теләп туймый, теләкләр теләп туймай. Кулларын кыйблага баглап, Аллаһка дуга укый, Аллаһка дуга укый. Бәрәкаллаху ләкума ва бәрәкә алейкума ва җамаа бәйнәкума фи хәйр. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәр кемгә. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәр кемгә. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәр кемгә. Бу бәхетле никах көне онытылмасын гомергә. Сез кичергән гүзәл сөю насыйп булсын һәр кемгә. Никах көне Студиябызны ямгә күмеп, даими кунагыбыз Альбина Абрамова килеп керде. Сәлам, Альбина. Исәнмесез? Ничек синең кәефләрең, ничек хәлләрең? Аллага шөкер, бар да яхшы. Без бик шатбыз, Альбина. Бүген синең белән Инстаграмдагы сәхифәң турында сөйләшәсе килә. Бүгенге көндә ничә язылучың бар һәм Инстаграм аккаунтыңны кем алып бара? Бүгенге көндә минем 1000 артык язылышым бар. Инстаграм социаль челтәрен инде минем үземнең дустым алып бара.
Администратор департаменті мен аны. Барлык комментарийларны да укып барасыңмы, яки сен укып бирәләрме? Менә һәм иң истә калган, күңелеңә яки тигән комментарий бармы? Беләсезме, комментарийларны укып барырга тырышам. Минем махсус программа бар бит инде телефонда эшләнгән. Һәм инде шул программа буенча мин инде комментарийларны укып барырга тырышам вакыт булган сайын. Һәм инде алар барсы да яхшы, барсы да менә изге теләкләрен җиткерәләр, аларга бик Позитив рәхмәт. рухта? Позитив рухта. Директка килгән аерым SMS хәбәрләргә җавап бирәсеңме? Җавап бирергә тырышам. Берсендә калдырмаска тырышам. Альбина, рәхмәт сиңа бик зур җавапларың өчен. Хәзер без сиңа 5 сорау әзерләдек. Аларга тиз арада җавап бирергә кирәк. Менә башыңа шул мизгелдә нинди сүз килә, нинди җавап, шуны әйтергә. Син әзерме? Әзер. Киттек. Гадәттә ничә сәгать йоклыйсың? Элегрәк озак йоклый идем. Озаграк йоклый идем. Хәзер инде йокы бикләкми әзләгә. 1-3 сәгать ләксә бик әйбәт инде ул. Кешеләрдә яратмаган сыйфатың. 200лек. Нәрсәдән курыкмаска кирәк? Авырлыктан. Әтиеңнең туган көне. 23 август. Җырчы булмасам мин, Алып баручы булыр идем. афәрин. Җырчы булмасам дигәч инде Альбина, берәр җырдан кичкенә генә үзек синнән ишетәсебез килә. Инде хөрмәтле тамашачылар, сезнең хозурыгызга хәзер Альфред Экшенбетов киенә, Альбина Раджаб сүзләренә иҗат ителгән җыр Ак кышлар сөюе тәкъдим итәсем килә. Ак кышлар күлләрдә булмыйлар чүлләрдә, яшиләр матурлык таратып, назларга кыйынып, бәхеткә төренеп, сөюнең хисләрен таратып, сөюнең төбелесен, иң назлы җылысын, парларга телимен барсын. Ак кышлар сөюен, тугрылык булуын, саулыкның, бәхетнең барысын. Алым гөлем, нур күңелем, сөйәмен сине генә. Әйтмәсәң дә сизем җаным, сөясең мине генә. Әй аллары гөлләре, бал шикәрдәй телләре, бигрәкләр тәмле инде иркәмнең яратам дигән, сөям дигән сүзләр. Әй аллары гөлләре, бал шикәрдәй телләре, бигрәкләр тәмле инде иркәмнең яратам дигән, сөям дигән сүзләре. Назларыңнан эреп китәм, барсын рәхмәт сиңа. Шуңа да бит, син бик кадерле миңа. Әй аллары гөлләре, бал шикәрдәй телләре, бигрәкләр тәмле инде иркәмнең яратам дигән, сөям дигән сүзләре. Әй аллары гөлләре, бал шикәрдәй телләре, бигрәкләр тәмле инде иркәмнең яратам дигән, сөям дигән сүзләре. Шулай яшик, шулай булыйк, гөл булсын күңелебез. Гел шатлыкта, куанышта, үтсен һәрбер көнебез. Әй аллары гөлләре, бал шикәрдәй телләре, бигрәкләр тәмле инде иркәмнең яратам дигән, сөям дигән сүзләре. Әй аллары гөлләре, бал шикәрдәй телләре, бигрәкләр тәмле инде иркәмнең яратам дигән, сөям дигән сүзләре. Бигрәк
тамашачылар, артисттан нәрсә көтәбез? Әлбәттә, мәгънәле һәм иштәлекле җырлар. Автор башкаручы Айгөл Закирҗанова нәкъ менә шундый җыр иҗат иткән. Исеме үк йөрәккә үтә. Хәлең ничек диеп сораучы юк дип атала. Тиздән Айгөл җырга шәп клип төшерергә җыенуын әйтте. Клипны лайыклы хитта көтәбез, Айгөл. Şeyşesin oğlum. Şemeliyim ben. Hey manisi oğlum. Sen hala yazır mısın şey? Ne oğlum? Sahneye gerek bir tane. Sen gerek misin bir tane? Yazgı gürülüktey Oğup bara yeşillik Qorlı bızlı yılğa yarından Sen unutma minni Qora күзләрімә Kitip baramı senin yanыңнан Yanarsın utlarda Iske alğan şokta Күзләріңә tulur yaşlarың Deginde meni bulmam Ayrılıda yollar Unuturga kirek ötkenni Birge bulmasak da Sakla uylarыңda Bizning kirsiz ihlas yüne Minsiz ağır bulur Yaşauları jirde Unutturmam söyük yüne Yanarsın utlarda Iske alğan şokta Күзләріңә tulur yaşlarың Deginde meni bulmam Ayrılıda yollar Unuturga kirek ötkenni Yanarsın utlarda Iske alğan şokta Күзләріңә tulur yaşlarың Deginde meni bulmam Ayrılıda yollar Unuturga kirek ötkenni Yanarsın utlarda Iske alğan şokta Күзләріңә tulur yaşlarың Deginde meni bulmam Ayrılıda yollar Unuturga kirek ötkenni Deginde meni bulmam Ayrılıda yollar Unuturga kirek ötkenni Unuturga kirek ötkenni Күз алдына китерәсезме? Фирдус Тимаев гармунда яшьлек бит ул бер генә җырын уйный. Азат Фазлыев аңа кушылып җырлый. Булмас дисезме?
Була. Әнә ничек үздерәләр. Тагын нинди мөгез чыгаралар икән инде. Хәер, вакыт күрсәтер. Atlak var jirden nişek rəxət Şitəkləşib quldan qullarımı Rəhmətlimin sina xudayım min Bir gəlişin mina Qullarını Ətiyim dik durğan qullarım var Qullarımı qışar qullarım var Rəhmətlimin şuna xudayıma Şükürlük yaşayım bulğanına Qullarım var, qullarımı qışar, qullarım var Rəhmətlimin şuna, xudayıma Şükür edib yaşayım bulğanına Selametlik sırayım Ömür sırayım Yollarga suzub qullarını Tora yollarına alıp barışır Adaştırmayım ilim Qullarını Ətiyip dik durğan qullarım var Qullarımı qışar qullarım var Rəhmətlimin şuna xudayıma Şükür edib yaşayım bulğanına Ətiyip dik durğan qullarım var, qullarımı qışar, qullarım var Rəhmətlimin şuna, xudayıma Şükür edib yaşayım bulğanına Ülkeden kilgen Eytim bit ol, ulu kişi kulu deyüler Nasip içi Rabbim ullarıma En ileri gidip kilenler Etiyim dip durğan ullarım var Ullarımı qışar, qullarım var Rəhmətlimin şuna, xudayıma Şükür edib yaşayım bulğanına Etiyim dip durğan qullarım var, qullarımı qışar, qullarım var Rəhmətlimin şuna, xudayıma Şükür edib yaşayım bulğanına Rəhmətlimin şuna, xudayıma Şükür edib yaşayım bulğanına Бу көннәрдә җырчы Арслананың туган көне булды. Тормыш иптәше, продюсеры Наил Мортазин җырчыга музыкаль бүләк ясаган. Ой, нинди романтик ир. Аранжировщиктан нәрсә көтәсең инде? Хит булырдай шәп җыр, шулай бит Арсланы. Шоу баса алмый соңгы звонок тавышын Һәр көн сине күрә алу бәхет иде классташым Соңгы дәрес, соңгы звонок Ник бераз тыңламадың Сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың Соңгы дәрес, соңгы звонок Ник бераз тыңламадың Сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың Күндә иртән сине көттем Алдан килеп дәрескә Юкса
сынауық башлыйдым Мен сені тәнәфісті Соңғы дәріс, соңғы звонок Ник біраз сыңламадың Сөзсіз гіне сүйуімді Көзімнен аңламадың Соңғы дәріс, соңғы звонок Ник біраз сыңламадың Сөзсіз гіне сүйуімді Көзімнен аңламадың Uzun teneffüs şekilli Ayırılgan yıllarım Başlanır da yana deriz Gelirsen kök yılmayıp Soңғы deriz, soңғы звонок Ник biraz sınlamadın Sözsüz güne süyüğümde Gözümden anlamadın Soңғы deriz, soңғы звонок Ник biraz sınlamadın Sözsüz güne süyüğümde Gözümden anlamadın Soңғы deriz, soңғы звонок Ник biraz sınlamadın Sözsüz güne süyüğümde Gözümden anlamadın Soңғы deriz, soңғы звонок Ник biraz sınlamadın Sözsüz güne süyüğümde Gözümden anlamadım Sözsüz güne süyüğümde Gözümden anlamadım Лайыклы хитта кунакта татар эстрадасының популяр җырчысы һәм минем дустым Алина Сафиуллина. Сәлам, Алина. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Алина, син белән WhatsApp'та гел аралашып торсак та, күзгә күз очрашмаганга шактый икән. Ничексең хәлләрең? Без синең белән инде очрашманга күбәйме? Очрашканда юк, кызлар белән дә очрашкан юк. Аллага шөкер, әйбәт, җырлыйм, эшлим, малай үстерәм, үсеп беттин хәзер Аллага шөкер. Ремонт ясыйм, Instagram'dan карап барасыңдыр инде. Субханаллах, күрәбез. Шул. Өй туена чакыру көтәбез. Алина, сине күргәч, минем һәр вакыт исемә бер җыр килеп төшә. Син аны үзең дә беләсең. Әйдә шуны бер генә куплетын җырлап алыйк әле. Бәхет гөлем, синең өчен генә үсә минем тәрәстемдә. Син янымда булган чакта гына йөрәгемнән моңнар түгелә. Сез янымда булган чакта гына йөрәгемнән моңнар түгелә. Күңелем булдымы? Булды, рәхмәт. Менә очрашкан саен шул җырыңны тыңлыйсым килә. Бик зур рәхмәт. Алина, синең җырчы булуыңны барыбыз да беләбез. Әлбәттә шуның өстәвенә син оста җиләк җыючы да. Менә шул турыда сөйләле. Ялгышмасам, син хәтта Марий-Эл Республикасына барып та җиләк җыеп кайткансың. Білесіңме нәрсе? Ул җиләк, кара җиләк. Менә бәлки белмидер тамашачылар, әйме? Ул чиләктә вообще бөтенләй башка төрле. Менә тирләй караганда, чиләктә ул кара, урманда ул фиолетовый төстә, шәмәхә. Шундый матур иттереп үсеп утыралар алар, әйме? Ауыр анык җыерга.
Менә шушы истәлекләрдән соң андагы агачларның бийеклеген күрсәгезсез. Менә телевизорларда күрсәткәннәр. Әкияттәге күренешләрне сөйләгән сыман. Китеп кайттым мин әйе. Анда безгә хәтта күрсәтеп бирделәр. Менә кара җиләкнең кайсын ою ашап киткәндә күрсәтеп бирделәр. Без моны өләштек, апаларга, туганнарга өләштек. Әнде миңа да күчтәне ишетеп бирдең. Әйе, саттым инде аннарысын кара җиләкне. Безнең анда хәзер бит чатлар бик күп инде, домның чатлары бик күп. Бүтән Клиентлар, димәк, табылып тора торган инде. Бүтән кеше ярата икән аны. Алина, хәзер сиңа 5 сорау әзерләдек. Аларга тиз арада җавап бирергә кирәк булачак. Син әзерме? Әзерме? Әзер. Диринде. Киттек. Соңгы тапкыр кемгә шалтыраттың? Мәйданның администраторы Гүзәлгә. Мәхәббәт көчлерәкме, әллә дуслыкмы? Мәхәббәт әтиянигә карата. Һәм балага карата. Гомер буе бер генә ризык ашарга кирәк булса, нинди ризык булыр иде ул? Кыстыбый. Мусаң инде шунда. Кыстыбый. Юк, кыстыбый түгел. Нәрсә? Юк, манго ашарыймы? Манго ашарыймы гомер буе? Манго ярый, манго. Манго. Күрәзәчегә барганың бармы? Ого. Бар. Иптәш кызым җибәрде. Мин ышанмыйм анда әйбергә. Мин теге расчет белән итә торган кеше инде. Һәм соңгы сорау, кемгә ышанасың? Үземә. Һәм әтиянеме. Аңлашылды, рәхмәт, Алина. Безнең вакыт ягы бик тар, кызганычка каршы. Синең теләкләрең мәйданны караучыларга. Мәйдан каналын карагыз. Әлбәттә инде июнь аенда күбрәк карасагыз да була, чөнки анда мин булам. Алина өчен тавыш бирергә онытмагыз. Әйе, минем өчен тавыш бирегез. Бик матур җыр, Филус Хисаметдинов сүзләре, Риваль Хисматуллин көенә. Гомумән тавыш бирегез инде минем өчен. Мин бик тә рәхмәтле булырмын. Күзләреңә
Артистлар шәхси тормышларын яшерми, рәхәтләнеп социаль шелтәләргә чыгара. Ә менә Шулпан Әхмәтҗанова ул яктан бик серле. Мәсәлән, сез Шулпанның 2 яшьлек кызы барлыгын белә идегезме? Әлбәттә, Шулпан кызының фотосын күрсәтмәдем. Әмма куеп куйган әтисе инде менә диде. Табигатьнең төрле чагы була, кар буранда да ул яңгырда, бәйдәндә ышкына күңел кайша, була ала тыныч сабырда. Мәхәббәтле йөрәк белән генә төрләп китәргә без яраклы, менә шундый хисле шаян итеп үзеңне дә миннән яраттыр. Кыялардан кинәт ташланам да, тын яланда ялгыз моңланам. Куып җиттем дигән чакта юк бит, хыял кача никтер югала. Мәхәббәтле йөрәк белән генә дөрләп китәргә без яраклы, менә шундый хисле шаян итеп үзеңне дә миннән яраттыр. Язмыштагы сынауларны үтеп, күңелләрне сөеп беркетик. Син мине тик үзем итеп ярат, бердән-берең үзем итеп тик. Үзем булса гына бик матур мин, үпкәчелдә шатта елакта. Син мине тик үзем итеп ярат, җылылыгың биреп ерактан. Мәхәббәтле йөрәк белән генә дөрләп китәргә без яраклы, менә шундый хисле шаян итеп үзеңне дә миннән яраттыр. Үзең булсам гына бик матур мин, үпкәчелдә шатта елакта. Син мине тик үзем итеп ярат, җылылыгың биреп ерактан. Син мине тик үзем итеп җылылыгың биреп Хит-парадны автор башкаручы Флёра Талипова дәвам итә. Хәзерге вакытта Флёра ханым яңа җырлар өстендә эшләвен әйтте. Тиздән сез аларны Мәйдан каналында күрә һәм ишетә алачаксыз. Ә хәзер Флёра Талипованың йөрәкләргә шаккыйм җырына күчәбез. Туган телнең киләчәген уйла, гөлдән тудым кабат. Кемгә кирәк йөрәгеңдә йөргән мәхәббәтле газап? Ялын тәпи салкын бызга басып, сүннә балкый
Aşığız deyip kişilerinin biklim Yüreklerin şakıyım, yüreklerin şakıyım Kimge de bir kim kirek tügü Üz kişini juysan Yaşav mümkün jirde tukuyulmayı Eğer yırtmış bulsan Yalan tepi salgın bızga bası Sünne sünne balkın Aşığız deyip kişilerinin biklim Yüreklerin şakıyım, yüreklerin şakıyım Yalan tepi salgın bızga bası Sünne sünne balkım Aşığız deyip kişilerinin biklim Yüreklerin şakıyım, yüreklerin şakıyım Çıkmagan can anda şeytan tügül Haman ümit yeşil Şul ümitni güreşir iti Kırır kişi yaşını Yalan tepi salın bızga bası Sünne sünne balkın Aşığız deyip kişilerinin biklim Yüreklerin şakıyım, yüreklerin şakıyım Yalan tepi salgın bızga bası Sünne sünne balkım Aşığız deyip kişilerinin biklim Yüreklerin şakıyım, yüreklerin şakıyım Тапшыру ахырына якынлашты. Без туплаган бер кучак яңалык һәм кунакларыбыз белән әңгәмә күңелләрегезгә хуш килгәндер дип ышанам. Хит-парад катнашучылары өчен Мәйдан ТВ сайтында тавыш бирергә онытмагыз. Ә мин исә киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашам. Сезнең белән лайыклы хит тапшыруның мөхәррире Эльвира Шакирова һәм безнең иҗат төркемебез булды.